Районда наркоманияга бәйле хәлнең торышы ничек? Мәгариф оешмаларында бердәм нинди профилактик чаралар башкарыла? Булар һәм башка мөһим мәсьәләләр хакында комиссиянең чираттагы утырышында сөйләштеләр. Зәй эчке эшләр бүлеге башлыгы урынбасары Эдуард Ефимов районда наркотикларга бәйле вәзгыять белән җыелышта катнашучыларны таныштырды. Узган еллар белән чагыштырганда наркотик матдәләр законсыз әйләнешенә караган җинаять эше кимрәк. Бүгенге көндә Зәйдә аның башка төрле таралуның яңа усулы барлыкка килгән. Эдуард Ефимов районга агылу матдәләрнең күрше шәһәрләрдән килүен әйтте. Район үзәк дәваханасының табиб-наркологы Илфат Салихов наркомания һәм алкоголизм белән авыручылар санын игълан итте. Соңгы вакытларда халык арасында суррогат алкоголь киң кулланылуы ачыклана. Район буенча 2021 елда гына ялган аракы эчеп 20 кеше үлгән. Зәй мәгариф оешмаларында наркоманиягә каршы алып барылучы профилактик чаралар турында мәгариф идарәсе башлыгы урынбасары Гүзәл Шәрәфиева сөйләде. Утырышта катнашучылар бергәләшеп үсеп килүче яшь буынны әлеге заман афәтенә бирешмәү юлларын эзләделәр. Адилә Борһанова, Ангелина Санникова, Зәй хәбәрләре.